Зәйнең басу кырларында игелүче культураларны менә шушы күргәзмәдән күрергә мөмкин. Бодай, арыш, көнбагыш, карабодай, кукуруз һәм борчак. Шулай ук Зәй районында элек-электән шикәр чөгендеренә зур игътибар бирәләр. Ләкин әлеге күргәзмәдә чөгендер үзе юк. Аның каравы яңа уңыштан җитештерелгән шикәрне күрәбез. Нәкъ менә шушы таңнан төнгә кадәр бирдә эшләп, хезмәтнең ямен һәм тәмен белүче халык яши бирде. Зәйнең энергетиклар мәдәният сарайында бүген игенчеләр бәйрәме. Зал шыгрым тулы, монда мул уңыш алуда өлеш керткән халык җыелган. Иң алдынгыларны сәхнә түренә чакырып хөрмәтлиләр. Иң көчле механизаторлар. Алар инде күп тә түгел, шуңа да карамастан, һәрберсе үзләренең эшләренең батырлары, белгечләре. Районыбызда, Аллага шөкер, инвесторыбыз ныклы, без инде ашлама, ягулык майлау материаллар дигән әйберләргә кытлык сизмибез. Нинди генә быел гына да 2-3 мәртәбә хаклар үзгәреп алса да, без аны шу сораулар буенча бер генә минутка да техникаларыбызны туктатканыбыз юк. Менә безнең янәшәбездә Дамир абый Баһаутдинов, ул 40 елга якын механизатор булып эшли. Шуның 2 дистәгә якын елын нәкъ менә чөгендер үстерүгә багышлаган. Ул әле генә сәхнәдән төште, дәүләт бүләгенә ия булды. Дамир абый, чын күңелдән тәбриклибез сезне. Менә әйтеп китсәгез иде. Сез инде чөгендерне бала караган кебек тәрбияләп үстерәсез. Аның үзенчәлекле яклары һәм уңышның сире нидә? Шулай туры килә инде, бала караган шикелле үстергә туры килә. Чөнки өстенлекле ягы бу Зәй районында инде бик күптәннән үстерәләр шикәр чөгендерен. Республикада 3,5 миллион тоннадан күбрәк игенче ел алынды. Терлекчелек буенча да күп эшләнә. Монда 2,1 миллион тонна сөт җитештерәбез дип уйлыйбыз. Бу былтыргадан караганда 67 миллионга күбрәк. Бу шушы результатларда Зәй районының өлеше бик зур. Чөнки авыл хезмәткәрләре бик тырышып эшлиләр. Яз салкын, җәй коры булуга карамастан, Зәй районында бу ел 100 мең тоннага якын ашлык җыеп алганнар. Һәм алар республикада иң беренчеләрдән булып уракны төгәлләде. Зәй районында инде 10 елга якын бу традицияны саклап киләләр. Бу елгы сезонда инде башта чәчүдә булдык, аннан үзебез чәчкәнне үзебез урдык. Менә күптән түгел генә яшьләр ярышында да булып кайттым, анда 3нче урын алдым. Бу бабайдан, әтидән килгәнне инде бу канда, йөрәктә ул. Династия. Элек-электән икмәк табынның күрке, тормышның нигезе дип әйткәннәр. Менә бүгенге күргәзмәдә дә әлеге кадерле ризыкка зур игътибар биргәннәр. Хәтта килгән кунакларга истәлеккә фотога төшү өчен дә шундый иген кыры тасвирланган мәйданчык әзерләп куйганнар. Бу игенче һөнәренә ихтирам билгесе. Зәй районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.